Büyük İdil yolu. Qozonda yuqori darajali xalqaro fanni amaliy konferensiya start alуга, İdil ana Şilmag'ayn 2001 yılның jayindan яңа вакыт исәбе башланганdır. Конференцияда катнашучыларга мөрәҗәгать итеп Татарстан президенты Минтимер Шаймиев Төньяк Шәрык транспорт артериясын торгызу Россия икътисады өчен генә түгел, киләчәктә халыкара кооперация һәм сәүдә үсеше өчен дә мөһим икәнлеген искәртте. ЮНЕСКО, Европа Советы химаясы белән тарихчылар, икътисадчылар, Россия, АКШ, Германия, Швеция, Италия, Финляндия, Төркия, Иран кебек илләрнең эшлекле даирәләре вәкилләре катнашында оештырылган бу конференция Бөек Идел юлы дип аталды. Дәвамы юлда Идел буйлап түбәнгә, Астраханга кадәр. Моннан 10 гасыр элек болгарлар Азов, Кара диңгез буе шәһәрләре, Византия, Иран белән сәяси һәм икътисади багланышлар урнаштыра. Фанагория, Пантикопей, Тану һәм башка шәһәрләр аша болгарлар Византиягә терлекчелек продуктлары, күн, йон, мехлар илткәннәр. Алмашка шәһәр һөнәрчеләре эшләгән савыт-саба, корал, төрле бизәнү әйберләре алып кайтканнар. Кадерләп сакланучы борынгы ядкарлар фәнни экспедициядә катнашучыларда зур кызыксыну уятты. Аларның күбесе бу тарихи архитектура истәлегенең ЮНЕСКО карамагындагы бөтен дөнья мирас исемлегенә кертелергә тиеш дигән фикердә калды. Яна теплоход. Киренке эш дәвам итә. Дөнья күләм билгеле галимнәрнең докладлары, мөназаралар, бәхәсләр. Гомуми кызыксыну аңлашыла да. Чөнки Бөек Идел юлы Норвегия башкаласы Ослодан Тәһранга кадәр сузыла. Һәм ул 35 илнең 92 шәһәрен үзара бәйли. Фәнни тикшеренүчеләр юлда Ульяновск, Самара, Сарытау шәһәрләренә тукталдылар. Алар анда галимнәр, эшлекле даирәләрнең вәкилләре белән очраштылар. Бу якларның төп халкы булган татар җәмгыятьләре белән очрашулар аеруча зур кызыксыну уятты.
Һәм инде әлбәттә Идел буе шәһәрләренең истәлекле урыннары белән танышу. Волгоград, Иделнең калканы, хәрби батырлык, ныклык символы. Фәнни-гамәли конференциянең соңгы ноктасы Астрхан. Портта җылы каршы алу, артта күп чакрымнарга сузылган су юлы, Бөек Идел юлы буенда яшәүче халыкларның мәнфәгатьләре уртак икәнне дәлилләүче 150дән артык фәнни доклад. Элегрәк заманнарда Идел буе шәһәрләрен хаклы рәвештә 5 диңгез порты дип атыйлар иде. Моның шулай булуын конференциядә катнашучылар үз күзләре белән күреп инандылар. Һәм шундый нәтиҗәгә килделәр. Иделгә куркыныч җаный. Россия хөкүмәтенә мөрәҗәгатьләрендә алар Идел юлы буйлап халыкара йөк ташуны стимуллаштыру буенча чаралар күрү мөһимлеген аңлатып, җитди борчылу белдерделәр. Татарстан вәкилләре өчен иң мөһим мизгел Казан белән Астрхан арасында хезмәттәшлек килешүенә кул кую булды. Бөек Идел юлы проекты Казанның 1000 еллыгына әзерләнү кысаларында гамәлгә ашырыла. Зур масштаблы халыкара проектның беренче өлеше тәмамланды. Киләсе ел маршруты Астрханнан Тахранга булачак. 2005 елда исә Скандинавия илләреннән Санкт-Петербургка. Дүрт ел эчендә уннарча мең чакрымнар юл үтеп, экспедиция Казанга әйләнеп кайтачак. Биредә Бөек Идел юлы шәһәрләренең халыкара ассоциациясе төзеләчәк. Һәм аның элеккеге даны яңадан кайтыр дигән өметтә калабыз. Журнал өчен текстны Илдус Әхмәтҗанов укыды.